Туган авылым бистәсе читтән килгән туристлар һәм Казан халкы өчен ял итү, авыл тормышы белән якынрак танышу урыны. Кунакларның игътибарын күбрәк җәлеп итү өчен биредә ел саен яңа программалар гамәлгә ашырыла. Быелгы сезонда нинди яңа проектлар булачак? Бу турыда Динә Нәҗметдинова язмасында. Туган авылым бистәсе 2005 елда ишекләрен ача һәм барлык килгән туристларны татар милли ризыклары һәм гырыф-гадәтләре белән якынрак таныштыра башлый. Әлеге бистәдә һәрбер кеше күңеленә хуш килгән шөгылен таба ала. Тегермән йорты 4 каттан тора, һәрберсендә төрледән-төрле остаханәләр уздырыла. Беренче катында менә шундый матур костюмнар, хан, патшабикәләр костюмнары 15-16 гасырдагы менә шулай матур итеп киенеп йөргәннәр. Безнең икенче катта остаханәләр үтә. Мәсәлән, менә бу остаханә остасыбыз Аккургаштан татар милләтенә багышланган татар орнаментлары белән, мәсәлән, колаксалар, алкалар, цепочкалар, йөзекләр ясарга мөмкин. 3нче катта түбәтә ясарга өйрәтәләр, 4нче катта һәрбер теләк белдерүче үз куллары белән собын ясый ала. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм микән, күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм микән, ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм микән. Күбәләгем җыры һәрберебез өчен бик тоныр җыр. Әлфия Абзалова башкаруында бигрәк тә. 2021 елда танылган җырчы Әлфия Абзалова үзәге ачыла. Биредә аның иҗаты, концерт костюмнары белән якынрак танышырга була. Зөлфия апа, белгәнебезчә инде Әлфия Абзалова бик тәмле итеп пәрәмәчләр пешерергә яраткан. Һәм алар башка пәрәмәчләрдән аерылып торган. Нәрсә белән аерылып тора иде? Әни, мәрхүмкәем, ул әйтә иде. Бер пәрәмәч бәләкәйне ясасаң, икенчесен кеше кунаклар кыенсынып торалар. Икенчесен алыйм микән, ничектер уңайсыз, шуңа күрә зурны эшләдем ди гомер буе. Чөнки әни бит җәтим бала булып үсте. Шуңа күрә ачлык та күргән кеше, кыенлык күргән кеше, шуңа күрә ул әйтә иде, алсаң берне зурны тәмле иттереп ашарга, шулай булырга тиеш дип, шундый зур пәрәмәчләр эшли иде. Туган авылым бистәсендә күп кырлы заманча, иң мөһиме файдалы программалар саны бихисап. Шуларның берсе гибәдия пешерү буенча остаханә. Роза ханым милли ризыкның рецепт серләрен ачты. Шулай ук биредә балалар һәм яшүсмерләр өчен дә кызыклы урыннар шактый. Хәтта никах үзәге дә бар. Килгән туристлар истәлеккә сувенирлар да сатып алырга мөмкин. Елдан-ел туган авылым бистәсендә яңа программалар күбәя. Яңа сезонда шактый үзгәрешләр көтелә. Динә Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.